Иң зур агросәнәгать комплексы безгә ризык һәм уңайлы тормыш өчен кирәк булган товарлар белән тәэмин итә. Алма җыю роботларынан алып, яңа буын автоном тракторларына кадәр бөтенләй искиткеч дәрәҗәдәге ферма җиһазлары белән таныштыру. Бу машиналар барлык кыр эшләрен оптимальләштерәләр. Abundant Robotics Harvester. Алма дөньяда иң популяр җимешләрнең берсе, ләкин бу җимешне җыю бик озак һәм катлаулы. Abundant Robotics Harvester өч төп өстенлеккә ия: манипулятор кулы белән җимешнең сыйфатын ачыклау һәм визуаль рәвештә билгеләү системасы. Манипулятор кулы һәм навигация җайланмасы белән ия. Алмаларны сайлау һәм алу өчен махсус вакуум технологиясе зыяны һәм төшүне булдырмый. Машина контейнер махсус әйберләргә салынган шартларда продуктны җыю, сортлау һәм хәтта йөрү этабын үз эченә ала. Робот кулының үзгәрүчән урнашуы сезгә төрле бийеклектә агачларны эшкәртергә һәм яфракның тирәнлегендә урнашкан берәмлекләргә ирешергә мөмкинлек бирә. Техника кабинадан оператор контрольдә дистанцион программалашуны тәэмин итә. Mary Pitt OJT 1.3 Teacher. Торф туфрагы төрле үсемлекләр утырту өчен уңдырышлы туфрак. Ләкин кырлардан артык дымны бетерү өчен сазлыкны суырту өстәмә кыйнлыклар тудырырга мөмкин. Mary Pitt OJT 1.3 Teacher. Яңа торф җитештерү өлкәләрен чистарту өчен дә, булганнарын торгызу өчен дә ясалган иде. Бик көчле материаллардан төзелгән. Сазлыктагы агачларны, тамырларны эффектив рәвештә кисә. Моннан тыш буразнаны аяз булса да казарга мөмкин. Максималь тирәнлектә буразна булдыру өчен бер генә барып кайту кирәк. Торф техниканың ике ягына да ераклыкка ыргытыла һәм бөтен полосага тигез бүленә. Алдынгы муфта POC 3000 тапшыруны йөкләрдән эффектив саклый. Yanmar Transplanter UR8D. Көнчыгыш илләре генә үз ашларын төрле дөгес сортлары теләп кулланалар, чөнки бу ярма берничә өстенлек белән аерылып тора. Трансплантация өчен югары төгәл дөге утырту машинасын ике эш режимы бар. Сызыклы техника туры сызыкта алга бара, автоном борылышларны оператор автоматик режимда башкара. Туры сызыкта мөстәкыйль хәрәкәтләнмиләр. Кырны тулысынча чәчү өчен бурышлар ясыйлар. Бу операторның осталык дәрәҗәсенә һәм кыр шартларына карап төрле авыл хуҗалыгы эшләрен башкарырга мөмкинлек бирә. Махсус модуль кәрәзле телефон яки чыбыксыз элемтә аша машина төгәл позиция турында мәгълүмат җибәрә. Җиһазны реаль вакытта урнаштыруны тәэмин итә. Boss Leadcom Harvester. Кукурузны җыю. Кукуруз һәркемнең яраткан попкорн гына түгел, ә иң популяр ризыкларның да нигезе булып тора. Кукуруз җыю бик күп түземлек таләп итә. Boss Leadcom Harvester төп валның җиңел тизлеге 1000 әйләнешкә кадәр җитә. 8 акр җирне эш итә ала. Урып җыю өчен үсемлекләрнең минималь бийеклеге 65 см. Киселгән салам кисәкләрнең зурлыгы 3-8 см арасында үзгәрә. Машинаның зурлыгы кичкенә, 1250 см озынлыгы, 1475 см киңлеге, 950 см биеклеге. 230 кг авырлыгы универсаль куллануны тәэмин итә. Продуктның югалу дәрәҗәсе 2%-тан да ким түгел. Бу кул белән сайлаудан күпкә югарырак түгел. The Firefly M220 Mower. Камил газон бөтенләй табигый могҗиза түгел. Тырыш эш нәтиҗәсе. Үз-үзе йөрий торган газон чапкыч The Firefly 220 Mower югары сыйфатлы кыр эшләрен һәм гаҗәеп төгәл мөхитне тәэмин итә. Югары йөрү һәм балансланган шиналар туфракның кысылуын һәм формалашуын киметеп, техника үсемлекләрне яхшы хәлдә саклый. Гибрид саклагыч
шығымнарны киметергә һәм сауынлы биеклектә контрольдә тоту нәтиҗәлеген арттыра. Кирәк булган көч бер төймә белән эшкәртү эшләрен көйләргә мөмкинлек бирә. Газон чапкычының максималь эш тизлеге сәгатенә 16 км. EOLE VXL3 Row Sprayer. Сугару үскән культураларны кайгырту өчен иң мөһим этапларның берсе. Сугару Row Sprayer ике вариациядә 2000 һәм 3000 литр өчен танклар белән җиһазландырылган. Уннан 200 литрга кадәр үзгәрүчән агым тизлеге булган насос булганда. Яңалыкның агымы үзгәрүчән 10 һәм 200 литрга кадәр. Максатлы түбәнең агым тизлеге алга тизлеккә пропорциональ. Бу оптималь спрей интенсивлыгын сайларга мөмкинлек бирә. Спрей башының 30%-ка кадәр омтылышы һәм киңлеккә автоматик көйләү иң төгәл каршылыкларга ярдәм итә. Сайланма булса, оператор системаның билгеле бер секторына су белән тәэмин итүне активлаштырыла яки сүндерә ала. Экранның актив өлкәләре һәм танк дәрәҗәсе спрей торбалары маневрны җиңеләйтү өчен транспорт чараларына мөмкин кадәр якын урнашкан. Рәттән чыккач джойстикка бер тапкыр басу секторны туктата һәм башлый. Sphera Dry Band Digger. Шәшкән үсемлекләрне эшкәртү өчен күп санлы кырлар арасында аларның эшләнеше 2 һәм 1 пассажир булу белән аерылып тора. Иң авыр шартларында йөзем бакчасын тулысынча тоту өчен җитәрлек. Эш модулен җыю алда мөмкин һәм трактор артында. Сезнең ихтыяҗларыгызга карап, сез 4тән 12 эшкәртү рәтенә кадәр активлаша аласыз. Машина үсемлекләрне өслектән кисеп ала. Шулай ук югары уңыш бирә һәм зыянны киметә. Йөземнән чистартылган чөгендер алга таба эшкәртү өчен пакетланган. Калдыкларга шулай ук кисеп алып, җиргә ташларга яки махсус контейнерга кертергә була. Balance Visio. Йөзем агачы үсемлекнең торышын һәм уңышның сыйфатын сизелерлек яхшырта. Видео йөзем бакчаларын кисүгә сарыф ителгән вакытны 90% кыскарта. Махсус визуаль ачыклап технологиясе гаҗәеп төгәллек белән идеаль урында йөзем агачларын кисәргә ярдәм итә. Машинаның эш тизлеге сәгатенә 3 км. Машина үзәгендәге зур арка рәткә керүне җиңеләйтә. Уңайлы һәм эргономик джойстиклар мультфильмдагы сыман консольны ясыйлар һәм эшне гади һәм ләззәтле генә итәләр. Кисүче башларының әйләнү тизлеге 4000 әйләнешкә җитә. Бу хәтта зур диаметрлы бүрәнәләрне дә эффектив эшкәртергә мөмкинлек бирә. Шул исәптән ботакларны җылыту һәм тулысынча бетерү җайланманың аерым фрагментларына йөкне киметә һәм төгәл эшне тәэмин итә. Kongslead Vibra Crop Roboти. Төрле кыр эшләрен башкаручы һәм кешенең авыр эштән азат итүче робот булса яхшы булыр иде. Бай төрле эш органнары белән җиһазландырырга мөмкин. Машина сенсор технологиясе белән җиһазландырылган. Аны кулланырга мөмкинлек бирә. Тулы гибрид дисктагы функцияларны дизельне дә электр энергиясен дә аңлата. Бер заряд 4 сәгать актив эш өчен җитә. Робот агроплатформасы башланманы тарату системасын төгәл куллану, кушымталар һәм рәт культураларның җыю өчен механик агрегатлар белән җиһазландырылган. Роботның эш контроллеры катлаулы робот комплексы булган RoboMan 701 программа платформасына нигезләнгән. John Deere Gridcon. John Deere популяр электр тракторларның үстерү юнәлешен хуплады. John Deere компаниясы дөньяны гибрид трактор белән таныштырды. Әгәр дә кабель шелтәргә тоташса, җиһазның көче 400 Вт көченә җитсә, ул автоном рәвештә эшли ала.
1000 метрга кадәр кабеле барабанда машинада урнаштырылган. Аның озынлыгы артырга мөмкин. Кирәк булса, кырт шартларында чыбык җир белән тукландырыла. Интеллектуаль җитәкчелек системасы тракторның кабель өстендә яки өстендә эшләмәвен тәэмин итә. Машина 20 км кадәр эш тизлегендә алдан билгеләнгән маршрут буенча бара һәм тапшыруның эффективлыгы якынча 85% җитә.